Гаязамик эшләгәндә, ул монда бөтен эшләрен ташлап, үзе монда килеп, җидегән чишмәгә катнашып, ул бик зур и поддержка да ул. И менә шундый бик яхшы нәрсә. Ул кешеләр белән бик яратып җырлар җырлап утырды. Ул чакта инде анда да Мазгут Сибгатович менә, анда Фанис Усманов, Азат Шаймулович инде химкомендат. Ул үзенең монда катнашы белән кешеләргә үрнәк бирде. Зирәк акыллы, намуслы, эш сөючән. Нефтехимның элеккеге генераль директоры Гаяз Сахаповны хезмәттәшләре, дуслары, туганнары шулай дип искә ала. Гаяз Сахапов 30 елдан артык гомерен нефть химиясе тармагын үстерүгә багышлый. Инженердан алып генераль директор вазифасына кадәр хезмәт юлын үтә. 1 ел элек 85 яшендә Гаяз Җәмигъ улы арабыздан китте. Аның истәлегенә Сибур ярдәме белән китап нәшер ителде. Аны Җидегән чишмә кичәсендә халыкка тәкъдим иттеләр. Гаяз Җәмигъ улы Җидегән чишмәне Түбән Кама нефтехим берләшмәсе канаты астына алды. Сәнгатькәрләргә иҗат итү өчен шартлар тудырды. Гаяз Сахаповның ярдәме белән данлыклы Җидегән чишмә әдәби-музыкаль берләшмәдә татар милләтенең күркәм затлары, әдәбият сәнгать йолдызлары белән җылы очрашулар булдырылды. Сәхнәдән яңгыраган эчкерсез рәхмәт сүзләре Гаяз Сахаповның якты истәлегенә багышлана. Аның исеме Татарстанның нефть химиясе сәнәгате үсеше тарихына алтын хәрефләр белән язылган. Җидегән чишмә әдәби-музыкаль кичәсенә дуслары, хезмәттәшләре, туганнары һәм предприятиенең ветераннары чакырыла. Нәдер авылында туып үскән авыл җегете шундый зур дәрәҗәгә ирешеп, бер вакытта борын чимичә рәхәтләнеп, кешечә җирдә любой кеше белән килеп күрешәдер, сөйләшәдер, аңлашадыр. Инде нык авыр җилларны шушындый бартыр вакытында безнең нефтехимикны тартып чыгарып, кешеләргә акча түләп эшләгән өчен шундый вакытта, шундый заманада, инде социаль өлкәдә безнең театрыбызны, шушы Җидегән чишмәбезне ничек күтәрде. Гаяз Сахапов 30 елдан артык гомерен нефть химиясе тармагын үстерүгә багышлый. Инженердан алып генераль директор вазифасына кадәр хезмәт юлын үтә. Аның җитәкчелегендә предприятие гаҗәеп нәтиҗәләргә ирешә. Масштаблы модернизация проектлары гамәлгә ашырыла, продукциянең яңа төрләре үзләштерелә, тышкы икътисади багланышлар киңәйтелә, социаль сәясәт һәм корпоратив культура нигезләре салына. Гаяз Сахапов Татарстан Республикасының һәм шәһәр советының халык депутаты була. СССРның мактаулы нефтехимигы, Татарстан АСРның атказанган химигы, дәүләт һәм халыкара премиялар лауреаты, халыкара мәгълүматлаштыру академиясе академигы, Түбән Кама шәһәре һәм районының мактаулы гражданины исемнәренә лаек. Нефтехимик хоккей клубы оештыру һәм Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театрына ярдәм итеп, шәһәрнең спорт һәм мәдәни тормышын үстерүгә зур өлеш кертә. Башкарылган хезмәтләре өчен Октябрь революциясе һәм хезмәт Кызыл байрагы орденнары белән бүләкләнә. Хәтер кичәсе төрле буын вәкилләрен, Гаяз Сахапов белән эшләүчеләрне, сәнәгатьтә һәм иҗтимагый тормышта яңа гына үз юлын башлап җибәрүчеләрне берләштерә. Хезмәттәшләре, дуслары һәм туганнары аның турында иң җылы хатирәләр белән уртаклашалар. Зыялы, затлы, зирәк акыллы шәхес булуын ассызыклыйлар. 1 ел элек 85 яшендә Гаяз Җәмигъ улы арабыздан китте. Аның истәлегенә Сибур ярдәме белән китап нәшер ителде. Аны Җидегән чишмә кичәсендә халыкка тәкъдим иттеләр. Сахапов, она очень известна в республике и сделано действительно очень много в Нижнекамске. И сегодня посмотрите, какие замечательные гиганты работают у нас, предприятия, которые сегодня являются флагманом во всей нашей огромной стране. И сегодняшнее мероприятие, безусловно, хорошо организованное мероприятие компании «Сибур», Нижнекамск нефтехим. Это яркое и очередное подтверждение доброй памяти Гаяза Замировича. Всем вам, дорогие друзья, за эту память большое спасибо. Будучи руководителем, Гаяз Сахапов всегда находил время и возможности на развитие города. При его поддержке был создан реабилитационный центр «Надежда» и хоккейный клуб «Нефтехимик», ставший визитной карточкой Нижнекамска. Тогда не было еще ни клубов, ни тренеров. Но в итоге в 1995 году наша хоккейная команда «Нефтехимик» стала победителем
открытого чемпионата страны. У нас появилась возможность претендовать на место МХЛ, что было для нас величайшим радостью. 14 августа 1995 года в Москве состоялось заседание Совета Межнациональной хоккейной лиги, где решался вопрос, быть или не быть нефтехимику в элите российского хоккея. Был очень серьезный разговор. На нас возлагалась большая ответственность достроить до сентября месяца Ледовый дворец с определенным количеством мест для болельщиков, финансировать команду на уровне МХЛ. Это было нелегко и непросто, но мы гордились своим хоккейным клубом, знали, что они звание нефтехимик не запятнают, будут изо всех сил стараться держать наше знамя высоко. На этом заседании я, как руководитель нефтехима, подписал договор о финансировании, о создании всех условий для дальнейшего развития нефтехимика. Гаяз Зямикович устроился на предприятие сразу после окончания института и начал свою трудовую карьеру механиком. Прошел все заводские управленческие ступени. Работал главным технологом, директором завода БК, главным инженером объединения. На предприятии в узком кругу его называли аппаратчик полимеризации. Настолько досконально он освоил и грамотно управлял этим процессом. А в 1985 году Гаяз Сахапов стал во главе Нижнекамскнефтехима. Я приехал сюда после окончания Казанского химико-технологического института, факультет переработки нефти и газа. В 1964 году в декабре, а приехал в декабре уже по направлению министерства Нижнекамский нефтехим был направлен. Мне хотелось, чтобы как молодому специалисту участвовать непосредственно с первых установок, с первой колышка, как говорят. Мне это удалось. Приехал там устраивали на работу там, где есть свободное место в штатном расписании. То есть меня назначили механиком цеха складов группы Т. Это шариковые склады. Я начал там. А потом довольно скоро меня привлекли на комсомольскую работу тогда. Николай Васильевич меня, как обещал, перевел начальником отделения цеха И-4. Это получение изопрена для изопренового каучука. Это первый завод СКИ-3, номер 1. А потом меня перевели главным инженером завода Бутилкаучука ПК. Через 3 года стал директором завода. Бутилкаучук для меня это был как родное детище.